Әлхәмдүлилләһи шөкөр, эшебез шул тиклем мавыктыргыс. Көн һайын матур кешеләр белән осраштырып, таныштырып тора. Һәр героебызның язмышы иң әүвәл үҙебез өсөн өлгө, фәһем, илһам сыганагы. Тәрҗемәи хәленнән бигрәк был кешенең рухиятенең үсеше, иманга әйдәгән хукмактары мөһимрәк безнең өсөн. Шуның өсендер дә иң башта һәр береһенә дин кануннары буенча яшәүгә нимә сәбәпсе булды дигән һорау бирәбез. Һәм һәр вакыт Аллаһка якынаю юлдарының икһез-кырыйһыз булуына хайран калабыз. Аллаһ Тәгалә билләләрен дә күрһәтте ул беренче тапкыр. Шуның бере хатта армия хезмәтендә булганда, онда бит инде мулла килде, без хезмәт иткән урынга һәм ул килтергәнне мусулман календарьлары, дини календарь һәм башкорт егетләренә башкорт өфөлә сыкканды китергән, белеп инде башкорт һәм татар егетләре күп инде. Татар егетләренә татар телендәге Казанда сыккан һәм оны мин алып куйдым да, но нимәләр һидемме, мин оны хакланым. Күп егетләр югалып бетте ул. Уның өчен кайбер вакыт каршы торырга туры килде кайбер кешеләргә. Шул теге яшь курсты үткәнсе алдаттым. Шуннан һуң теге тынысрак, иркенрәк тормыш башлагач, мин аны алып укый башладым һәм һидем монда дөрес язылган бит дип уйлап торгайым. Бик укып беттем, ятлап беттем мин аны. Минең һәрбер биттә нимә язылганын әйтә алайым ул вакытта. Шуннан һуң эзләнем китаптар, әрменән кайткас, авыр ине ул вакытта табуы. Вакытта бит инде ниндәйдер бер ике китапта алып аны укып беттем. Шулай аннан һуң тагын күпмер вакыт үтте, бераз хүрелдем. Әмма ул нәмәләр башта калды, истә калды бит инде. Аннан һуң беренче тапкыр мусулман егетләрмен осраштырды. Миңа насихат эшләүче, мине сакыручы. Ана шулар йылып килеп һәм уңгында инде хатта миңа күрше итеп мин өй төзидем һәм мине янга килеп өй төзи башланы. Диндәге намаз укыган егет һәм ул Кораны, мин ул вакытта бик күп китаптар алып тагы укып өлгергәнмен инде. Нинди яләгә кулга шуны йотлыгып укый торганмын. Һәм ул әйтте, "Нишәп һин дин намазга басмайһың, һин бит күп беләһең" дип. Һәм шул тәргис булды инде мин. Хәл иттем дә бер көндә һәм намаз укырым. Һәм шуны кызык беренче көндә ике рәкать кенә укыһаң да ярый, бер ничә намаз гына. Мин беренче көндә ике генә намаз укыдым да, шуннан төндә уйлап аттым да, мин бит бишәү дә укый алам дип, икенче көндә мин биш намазды укый башладым. Бала ата-инәгә алтын багана, айрылса яктылыкка, иманга әйдәгәне. Илнур хәзрәт намазга басу менән якындарын да өгетләй башлай. Дингә йомшаклыгы, итәгатьле мөнәсәбәте менән кызыксыну уята. Һәм күп тә үтмәй, Асылгужа авылында тату гомер кисергән әсәһе Әнисә Миңләхмәт кызы, атаһы Хәйдәрьян Әхтәрьян улы Хакимьяновтар намазга баса. Шул сакта күктең 7нче катында итеп тоя үден Киния улдары. 5 еллап үтте мин кабул иткәндән һуң, 5-6 елдан һуң. Шуннан мин аңа насихат хәрәкәтен генә йомшак кына әйтеп калып тордым. Гел атайым алай нимә. Мин уйлагаем, атайым йомшак, шундай кеше, ул беренче алыр дип уйлагаем намазга. Әмма инеем көтмәгәндә, инеем намазга басты. Шул ук елда уразалыкта башланы, кинәнеп теге күбәләк тә ясап йөри инде. Һәлак яхшы икән дә уразаны беренче уразаны тулыһынча тутты. Бер көн калдырмай атайым менә бер ел тиерлегендә элек шул нитеп аңа инеем дә насихат эшләй башлагас, ул намазга басты. Миңа бик кыен буласак, 2нче яшь, мин ничек ятлармын икән, мәктәптә лә бит мин укыманым юньләп дип, теге тракторист булган ел механизатор, мал караган кеше. Шунда мин әйттем дә, Аллаһ Тәгаләне һора, дуа кыл дип. Шуның ул әйтте, иттән дә кистә дуа кылам эшләп йөргәндә һәм һизмәй дә калды инде, 5-6 сүрә ятлап алды. Үзе лә азак аптырап утырды, шулай басып китте, алхамдулилlah. Бүген көндә нык куанам, шул чөнки имам буларак та бит инде үземнең гаиләлә шулай бигрәк тә олы атай инәйләрем басу бик куанычлы. Мин әйтә торгайным әле, урадала тотмайым, дингә лә басмаганмын. Мин ураданы башында 3 көн
уртаанда өскөн, адағындағына өскөн тұрмайын. Хитланаһың да дип әйтә торгайным, ул көлүп юк инәй тотыш тотарга кирәк. Бик саваплы эш дип. Шам мин дә уйлый башладым инде. Алдан бер икешәр көн шулай тотып караганым булды. Булай дингә килүем инде. Аныһын үдем ихлас кыдыкканып электән дә уем бар ине шулай, шулай намазга батып, гарәп телен белһәң ине, укыһаң ине дип уйлый торгайным. Шуннан тиз генә интәүдә намазга батып киттем, Аллаһка шөкер. Безнең ике остазыбыз бар. Улар икеһе лә югары белемле, Земфира Снутдинова һәм Зөлфия Миндигалимова. Безне гарәп телен өйрәтә башланылар. Менә 6 кеше йөрибез, Аллаһка шөкер. Тәңсиләл хәсисир рахим литунзира قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Гарәп укый беләм, Коръәндән гарәп укый алам, укыйм. Көндә кис укып ятам, Ясин, Мүлк сүрәләрен һәм башка сүрәләрде һәр минең ул гадәтемә инде. Арсынға қарап баштадым енді. Енді оқып баштадым. Мен оқығанға яға ғына бет. Екен толғасына. Кен өз толғас, бір ел ғынаның намазға батқанына. Elhamdülillah. Биш намазы. Нимәләр үзгәрде тормышыгызда намазга баткас? Бұлай әйбет хиделә. Кіші таларып, нетіп, батырайып қала бетіне. Намазы. Бакланып. Намазға оқылмеймін де. Биш намазы оқыған боламын. Һеҙҙең нәҫелегеҙ бит муллаларға бай, уҡымышлы заттар. Алда біз атайымның аталары мулла болғандар. Ахмат Әғат мулла ине. Эйе, юғалтыуҙар аша түгел, күберәк шундай күркәм миҫал, матур өлгө аша баҫһындар ине сәғәҙәт юлына. Кемгә ни яҙған инде? Бәхетлеләрҙең өлөшө, асылына ҡайтҡан ҡулдарын Аллаһ ҡәҙерләй, сикһеҙ ниғмәттәре менән бүләкләй. Геш саҡтан шул давление менән хитландым. Шунан намаҙға батҡайным, менә бер эленсек шута тигән ғәжәп булды инде ул. Мөғжизә әйе. Бөттө лә ҡуйҙы, давлением юғары күтәрмә. Шунан бире күтәрелмәне. Менә хәҙер олғайғас, беҙ бит инде оҙаҡ нагрузка булып китә. Оҙаҡ китапта ҡарап ултырһаң, шунда ғына әҙерәк күтәрелә башлай. Elhamdülillah. Әйе, гел нигә китә торғандар ускорый менән. Мен намазға басу ол тәртиптер. Кішіні талар-талар, ауырға бермей, дәңге әрәхат болып қала. Ол хиделә. Ғайша радияллаһу ганһа әйтеп ҡалдырғанса, һөйөкле пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәссәләм намаҙҙы йөрәгенең һәм күҙҙәренең йыуанысы дигән. Ғибәҙәттән ял алған. Шуға ғибәҙәт ҡылыуҙы күтәрә алмаҫлыҡ ауыр йөк итеп түгел, Рәсүл Акрам ғәләйһиссәләтү вәссәләм кеүек ихлас итеп ҡабул итәйек. Ихлас бәндәһенән иһә Аллаһы Тәғәлә һәр ваҡыт риза.